Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Инвалид знагы булган машиналар өчен һәм авыру йөри алмый торган кешеләр өчен монда инде шлагбаун эшләячәк, алар өчен юл ачык, ә калганнар өчен бүгеннән ул ябык. Үзәк хастаханәгә керү тыела. Ашыгыч хезмәтләренең иркен узуын тәкъмин итү өчен яңа карарлар кертелде. Әлеге такталар районда 74-нче такталар буларак ачылды. Хәтер токтасын. Азнакайда Ринат Гыйльманов һәм Миргасим Усманов истәлегенә мемориаль токталар ачылды. Татар телен әзме күпме белә торган кешесе бик теләп безгә белән аралашуга бара, ризалаша. Татарча, русчалы булса да сөйләшә, үзенең фикерен аңлата икән. Димәк, без үзебезнең ана телебезне саклап калуга да зур өлеш кертәбез дип әйтеп. 35 ел эфирда Луч телекомпаниясе шәһәрнең төп мәгълүмат чыганагы булып кала белә. Шәһәргә көчле давыл килде. Табигать кеше үзеннән соң күп санлы җимерешләр калдырды. Барлык гадәттән тыш хәлләр хезмәтләре көчәйтелгән эш режимына күчерелде. Герцена 90. Дерево как раз между машинами упало. Герцен урамы буенда машиналарын калдырган яшәүчеләргә әзме күпме бәхет елмайса да, узган да ул шәһәрне аямады. Әлмәтнең күп кенә урамнарында картагычларның сынуы яки төбе тамыры белән күбеп ауган теркәлгән. Бу электр үткәргечләрнең өзелүенә дә китергән. Кайбер районнарның электрсыз калуының да сәбәбе нәкъ шуңарда. Гадәттән тыш хәлләр турында мәгълүматлар төрле районнардан килә. Аерым алганда безгә Белоглазов, Фахрдин, Тельман, Совет урамы 153 йорты, шулай ук Ленин урамнарында яшәүчеләрдән фото һәм видеолар килде. Монда ауган агачлар инфраструктураны гына түгел, янәшәдә туктап торган автомобильләрне дә зыянга китергән. Бәхеткә яраланган халык турында мәгълүмат юк. Давыл нәтиҗәләрен оператив рәвештә бетерү өчен кичә үк авария бригадалары төзелгән иде. Алар тәүлек әйләнәсе эшли, халыкның һәр мөрәҗәгатенә җавап бирә. Барлык шәһәр хезмәткәрләре көчәйтелгән әзерлек халәтендә әлмәтлеләрне сак булырга чакыралар. Өзелгән электр үткәргечләренә якын килү катгый рәвештә тыела. Барлык вакыйгалар турында шунда ук бердәм дежур диспетчер хезмәтенә 112 телефоны буенча хәбәр итәргә сорала. Бүген дә синоптиклар һава торышының бозылу ихтималы турында кисәтә. Әлмәт үзәк район хастаханәсендә территориягә керүнең яңа кагыйдәләре кертелде. Бүгеннән күпчелек шәхси автомобильләргә керү тыела. Хастаханә администрациясе бу карарны беренче чиратта ашыгыч ярдәм хезмәтләренең киртәләрсез узуын тәкъмин итү өчен кабул итте. Асу Әхмәтҗанова теманы дәвам итә. Әлмәт үзәк район хастаханәсе һәм балалар хастаханәсе территориясе озак еллар шәхси автомобильләрне тәртипсез куелган машиналардан интегән. Көн саен дистәләгән машина әлеге территорияга кереп, ашыгыч ярдәм хезмәте машиналарына кумачаулый. Шуңа күрә хастаханә администрациясе шундый карар чыгарган. Бүгеннән Әлмәт район больницасы территориясе ябыла. Менә шушында хәзер шлагбаун эшли башлаячак, ул инде көне-төне эшләячәк. Монда барлык теләгән кешедә хәзер машиналар белән керә алмаячак. Инвалид знагы булган машиналар өчен һәм авыру йөри алмый торган кешеләр өчен монда инде шлагбаун эшләячәк, алар өчен юл ачык, ә калганнар өчен бүгеннән ул ябык. Авыр пациентны китергәндә тоткарлыкның һәр минуты үлемгә китерергә мөмкин. Бүген төп өстенлек ашыгыч ярдәм машиналарына, янгын сөндерүчеләргә һәм реанимациягә тәүлек әйләнәсендә киртәләрсез керү мөмкинлеген тәэмин итү дип махсус массакүләм мәгълүмат чарасы вәкилләренә хастаханәнең баш табибы сөйләде. На сегодняшний день, как видите, у нас на парковочных местах. Бүген машина кую урыннарында машиналар тора. Аларның кайберләре инвалидлар, кайберләре килүчеләр. Сакчылар тора безнең шлагбаун янында. Алар һәр машинаны туктата, сорый. Әгәр дә алар амбулатория мәсьәләләре буенча булса, аларга Шевченко урамы ягыннан һәм Некрасов ягыннан машина кую урыны тәкъдим ителә. Анда да машина кую урыннары бар. Кемнедер калдырып китү генә планлаштырылса, алар өчен чикләүләр юк. Места не предлагаются. Если же пациенты просто кого-то оставить и выехать, то, пожалуйста, для них ограничений нет. Шулай ук Алмаз Алиуллин билгеләп үткәнчә территорияда машина кую урыннарында билгеләр ясалачак. Бу инвалидлар өчен урыннарны, больница хезмәткәрләре һәм хәрәкәте чикләнгән кешеләр өчен урыннарны ачык күрсәтеп торачак. Шулай ук мөһим мәгълүмат законны бозган өчен автомобиль хуҗалары җаваплы булачак.
У нас по всей территории... Безнең бөтен территориядә машина кую тыелган билгеләре, кирпеч билгесе тора. Бу рәсми рәвештә куелган билгеләр. Куркынычсызлык комиссиясе килде, анда бу билгеләрне урнаштыру турында карар кабул ителде. Шуңа моннан соң машина тиешле урында тукталмаган булса, эвакуатор В эшләячәк. соответствии с этим, если машина припаркована и стоит на ненадлежащем месте, будет работать эвакуатор. Үзәк район хастаханәсендә яңа кагыйдәләр чикләү генә түгел, бу һәр пациентның куркынычсызлыгын арттыру адымы. Хастаханә администрациясе гражданнарны аңларга чакыра, чөнки бу чараның барысы да бер уртак максатка – гомерне саклап калуга юнәлтелгән. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хәтерне мәңгеләштерү әһәмиятле вакыйга. Азнакайда районның авыл хуҗалыгы тармагында фидакарь хезмәт куйган күренекле шәхесләр Ринат Гыйльманов һәм Миргасим Усманов истәлегенә мемориаль такталар ачылды. Алар авыл хуҗалыгына төрле юллар белән килгән, ләкин аларны бер хис Азнакай туфрагына чиксез мәхәббәт берләштергән. Ринат Галим улы Гыйльманов туган җиргә хезмәт итүнең якты үрнәге. Ул авылның социаль һәм җитештерү инфраструктурасын үстерүгә гомерен багышлаган шәхес. Аның җир өчен яшәү принцибы ныгыган хуҗалыкларда һәм төзекләндерелгән авылларда чагылыш таба. Миргасим Вәли улы Усманов авыл хуҗалыгы идарәсендә легендар шәхес. Ул басу һәм терлекчелек процессларының бөтен эшкәлекләрен эштән белүче лидер була. Истәлекле көн хакында тулырак мәгълүмат хезмәттәшләребез материалында. Очрашуда легендар шәхесләрнең якыннары, туганнары, хезмәттәшләре, авыл хуҗалыгы җитәкчеләре дә катнашып истәлекләрне яңартты. Миргасим Валиевич белән без инде озак еллар шушы авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшчәнлекне алып бардык. Миргасим Валиевич үзенең төгәллеге белән, үзенең таләпчәнлеге белән һәм үзенең дөрестлеге белән аерылып тора торган җитәкче иде. Ул авыл хуҗалыгында эшләгән хуҗалык җитәкчеләренә дә һәм специалистларга да һәр вакытта да бик таләпчән, игътибарлы, ихтирамлы кеше булды. Миргасим Усманов Сорлы авылында туып үскән, хезмәт юлын ветеринария өлкәсендә башлап җибәргән, төрле дәрәҗәдә җитәкче урыннарда хезмәт куйган. Россия Федерациясенең атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Татарстанның атказанган мал табибы исемнәренә лаек, гаиләдә дә яраткан ир, әти һәм бабай була. 44 ел яшәдек. Бик матур итеп, бик 3 бала үстердек. 2 малай, 1 кыз. Бөтенесе укыган, бөтенесе 2 малай әтисенең юлы белән китте. Ул иң беренче чиратта яхшы әти, яхшы бабай. Үзе бик яхшы специалист. Азнакайда бик зур күренекле эшләрне инде менә монда Азнакайда күрсәтте. Ринат Гыйльманов үзенең хезмәт юлын Ленин юлы, Тырыш хуҗалыкларында башлап җибәргән. 1990 елдан Азнакай районы авыл хуҗалыгы җитәкчесе, 2003 елдан хакимият башлыгының икътисад буенча урынбасары була. Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек. Безнең әтиебез Ринат Галим улы авыл хуҗалыгы идарәсендә 13 ел эшләде. Ул безнең улы җанлы, һәр вакыт ярдәмчел, зур хөрмәткә лаек кеше булды. Безнең өчен, балалар өчен, оныклары өчен үлеп тора торган әти булды. Бик нык яратты, үзендә бик хөрмәт иттек әтиебезне. Кәкрелга авылына 69 елда шунда эшләдем. Шунда менә Ринат белән танышып, кияүгә чыктым 70 елда менә. Шуннан башланган тормыш бик кешелекле кеше иде Ринат. Гади ул өйгә кайтып керсә, кояш чыккан шикелле. Бу тарихны киләсе буыннарга тапшырабыз дип чарада катнашучылар истәлек такталарына чәчәкләр салды. Бүген ачылган истәлек такталары шәһәрнең Нефтчеләр урамы 23-нче йортында урнашкан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе бинасының диварларына беркетелде. Әлеге такталар районда 74-нче такталар буларак ачылды. Илмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Быйыл Луч телекомпаниясы өзінің 35-ші юбилейін белгілі. Ел өзгертіп қару шырын кешерген 90-ші елларда кішкене шәһәр үшін өз телекомпаниясын болдыру шыннан да зор вақиға бола. Шунда оқтырлы тапшырулар һәм әлбәттә өз яңалыклары өстендә эшләүчеләр төркеме җыела. Телеканалның визит карточкасы мәгълүмат программасы була һәм бүгенге көнгә кадәр дә шулай кала бирә. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня состоялись выборы в президенты Татарстана и в президенты РСФСР. Ижат төркеме сакчылар кебек 24 сәгать 365 көн һәм бу барысы да безнең телевизор караучылар өчен. Телекомпаниянең башында торганнар искә алганча, беренче яңалыклар 100нче бүлмәдә төшерелгән. Ул чыгарылышны Рәмзия Лутовна картоннан ясалган декорация алдында яздырган. Шулай 1991 елның 17 февралендә эфирга беренче репортаж чыга. Анда корреспондент Клара Васюхина һәм оператор Фәрит Муллагалиев Снежинка базасында узган командир чаңгы юлы турында сөйли. Добрый день, нефтяники. Здравствуй, вся многотысячная армия людей, добывающих для страны одно из главных ее богатств – нефть. Пожалуй, только современный ЭВМ под силу вместить в себя всю информацию о нефтяной отрасли. Во всяком случае, лучшего гида, чем компьютер, нам не найти. Материалны дөрес бирү, сюжетларның вакыт дәвамлыгы, моңа үзәк телеканалларны карап, телевизор янында утырып өйрәнгәннәр. Я горжусь тем, что нам удалось создать новостной блог. Мин көн сайын яңалыклар блогын булдыра алганыбызга горурланам. Бу гомумән бик катлаулы бурыч. Луч аны башкара алды дип саныйм. Бүген дә ул шул режимда эшли. Кешеләр көн сайын яңалыклар карарга күнегән һәм бу гадәти кебек. Ләкин бу чыннан да бик катлаулы схема, бик кыйммәтле ләззәт. Сложная схема и очень дорогое удовольствие. Беренче чыгарылыштан соң күп нәрсә үзгәрде. Студияның график бизәлеше, интерьеры. Ләкин профессионаллар командасы шулай көн сайын үз тамашачыларын иң соңгы яңалыклар белән таныштыра, көн тәртибен формалаштыра. Хәбәрләрнең төп бурычларының берсе тамашачыларга файдалы булу. Редакциягә шалтыратучылар безгә соңгы өмет буларак мөрәҗәгать итә. Безгә күп кеше шалтырата. Шакыралар съемкаларга, без инде барабыз аларга, проблемаларын төшерәбез, язабыз, күрсәтәбез һәм 70% аларның проблемалары чишелә. Без сүз белән, өзебезнең эшебез белән бу проблемаларны без чишәбез. 5 ел элек безнең телеканал эфирында татар телендәге яңалыклар вакыты тапшыруы эшли башлады. Ул республиканың көньяк көнчыгышы яңалыкларын да үз иченә ала. Журналистлар бер үк кызыксыну белән төрле өлкәләрне яктырта. Авыл хуҗалыгы, торак коммуналь хуҗалыгының көнүзәк сораулары, мәдәни мирасны саклау һәм башка күп нәрсәләр. Без татарча интервьюлар алган вакытта, хәтта татар кешеләре арасында да үзенең ана телендә интервью бирергә кыенсыналар иде, ояларлар иде, дөрес әйтмәбез сүзләрен дип борчылалар иде. Шушы вакыт эчендә без аларны өйрәттек дип әйтергә була. Алар шәһәребезнең теләсә кайсы кешесе, татар телен әзме-күпме белә торган кешесе бик теләп безгә белән аралашуга бара, ризалаша. Татарчалы, русчалы булса да сөйләшә, үзенең фикерен аңлата икән. Димәк, без үзебезнең ана телебезне саклап калуга да зур өлеш кертәбез дип әйтеп саныйбыз. Яңалыклар популярлыгының дәлиле тамашачы игътибары гына түгел. Югары профессионализм өчен безнең тапшырулар иң югары телевизион бүләкләргә лаек булды. Журналист эше ул стресска бәйле эш. Син иртән эшкә барганда белмәскә дә мөмкинсең, бүген нинди съемкалар була икәнен, кай вакытны сиңа янгынга барырга кирәк, ниндидер бәла-казага очраган кешеләр янына. Аларны тыңлыйсың, бөтенесен әлбәттә сиңа тие, син моны җыясың үзеңдә. Аннары бит әле кешегә аны сөйләргә дә кирәк. Матур итеп, татарча иттереп, фактларны гына кулланып, үзеңнең йөрәгең аша шушы текстларны тудырасың, язасың һәм кешеләргә ярдәм итәсе килә күп очракта. Кешеләрнең аннары рәхмәт сүзләре безне илһамландыра, алга таба эшләргә энергия һәм көч бирә.
Мәгълүмат программалары бүген Әлмәт белән генә шикләнми. Көньяк көнчыгышның иң ерак почмакларыннан да яңалыклар оператив рәвештә эфирга барып ирешсен өчен Азнакай һәм Бөгелмәдә махсус хәбәрчеләребез бар. Анда да ике телдә зур тамашачы өчен бердәм мәгълүмат җирлегеп тудырыла. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.